Хайырлы сәгатьтә Сәлам каналында Ишембай телевидениеһе эфирда яңлыктар тапшыруы студияла Лилия Әділбаева. Ишембай районының Үрге Ыткыл авылында яңы буын китапханаһы асылды. Китапхананы заманлаштыру мәдәният милли проекты ярдәмендә башкарылды. Яңы статус ал такталыгы ядуда гына түгел, китапхананың эш стилен, имиджын да тулыһынча үзгәртүне аңлата. Яңы буын китапханаһы дигән төшенсәгә яуап бирерлек объектка заманча корамалдар йыһаз алынган, китап фонды яңартылган, юнәтү эшләре башкарылган тулырак киләһе сюжетта. Үрге Ыткыл авылында мәдәният милли проект секторында модельле китапхананы асау тантанаһы үтте. Бұл күп функциялы мәгълүмат, мәдәният һәм мәгариф үдәге. Сарала яңа буын китапханаһының укучыларын, хезмәткәрләрен мәдәният министры урынбасары Рәнис Алтынбаев һәм муниципаль район хакимияте башлыгы Азат Ишемгулов котлап, ихлас теләкләрен җиткерде. Модельле китапхананы оештыруда катнашкан хезмәткәрләр мәдәният министрлыгының һәм муниципаль район хакимиятенең рәхмәт хаттары, мактау грамоталары белән бүләкләнде. Китапханала олылар һәм балалар абонементы, лаунж, мультимедиа һәм уку зоналары, крайда өйрәнү миеше, ижади остахана эшләйсәк. Мәдәният милли проект секторында китапханабыз яңы статус алды. Ошо үзенең статусында китапханабыз Ыткыл авыл халкы өчен генә түгел, Ишембай районы халкы өчен дә үзәк булыр дип уйлыйбыз. Ыткыл модельле китапханаһында китап укырга гына түгел, төрле электрон китапханаларга, Рәсәйнең башка илләрнең китапханаларына без керә алабыз. Монда балалар яңа интерактив уендар аша үзләренең белемнәрен арттырасак. Күп функциялы зал олы буын кешеләрнең вакытын кызыклы һәм мавыктыргыс итеп үткәрергә ярдәм итәсәк. Авыл халкының бөтә һорауларын канәгатьләндерерлек заманча яһазландырылган техника һәм интернет бар. Матур библиотека асылды. Бында инде бөтә мөмкинчелекләр булдырылган, бөтә яңа мебельдәр, яңа не белән төзелгән инде. Бәләкәй балалардан алып, олы әбиләргә тиклем бында килеп, китап кына уку түгел, бергә катнашып, һөйләшеп утырырга мөмкин. Йортыбызга иман килде, нур килде. Киләсәктә балаларыбыз ошо китаптарды укып, белемле булып, илебезгә, халкыбызга, авылыбызга, Башкортстаныбызга кирәкле кешеләр булып үтеп, безне һөендерәләр ине. Без шуңа бик шатбыз. Балалар интерактив корылмалар ярдәмендә яңа белемдәр үзләштерә ала. Мультстудия кескәйләрнең фантазияһын киңәйтергә ярдәм итәсәк, уларда компьютер графикаһы, анимация нигезләренә өйрәтәсәк. Мин 2 класста укыйм. Миңа бик охшай бында. Мен бында гел киләм. Бында яңа китаплар, яңа детайлар. Миңа бында бик охшай. Тәнзилә Хафизова 1998 елдан бирле Ыткыл авылында яшәй. Яшәгәннән үк клубка йөрөй, йырларга ярата. Даны бөтә республикага таралган Умырзая ансамбле коллективы аксаһы. Китапханала эшләп килгән кул эшләре түңәрәгенә бик теләп йөрөй. Башкорт халык йолаларын, традицияларын яшь буынга калдыру яһәтеннән китапханала асылган төрле түңәрәкләрдән асылуына куанып бетә алмай. Бигрәк күңелле, бай, матур библиотекабызның эчендә килеп тора инде уже хәзер. Бигрәк тә олыгайһак та бармайбыз, талмайбыз, йырларга килеп көрү менән биеге килә, кулдан килгәнсе. Аурулар онытылып тора дирәк килеп кайткан. Китапханала ижади лаборатория асылган. Бында 3D принтер кулланып, ижади остаханалар үткәрергә, керамик әйберләр яһарга өйрәнергә була. Теләгәндәргә туку станогында үз һәләтләрен тикшереп карау мөмкинлеге лә бар.
Лаунж зона массаж креслолары менән яһазландырылган. Китапхана заман талабына ярашлы итеп төрле зоналарга бүленгән. Бындай иҗади карашлы, үз эшен яраткан белгечләрдән торган коллектив эшләй. Заман технологиялары һәм махсус кораллар ярдәмендә китапханага күбрәк кешеләр ялип ителер дигән ышаныста улар. Хана Максутова, Руфина Хужахметова, Олег Долгушин. Ишембай яңлыктары. Егәрле башкорт катын-кызлары бер төбәктә дебет шәл бәйләй, икенче якта киез баса, кайһы бер урында балат һуга. Балат һугу башкорт халкының борын-борындан килгән һөнәрләрнең береһе. Кулдан һугылган балат матурлык һәм байлык, уңганлык һәм мәдәнилек күрһәткесе. Балат һугу традицияһен тергеҙеүселәрнең береһе Гөлсирә Дәүләтова Ишембай районының Кинйәбулат авылында яшәй. Hıvıgır pekir, helikini megeni yapırak kalmahım. Helikini megeni yapırak kalmahım. Башкорт халкының борындан килгән һөнәрләренең береһе балат һугуды. Гөлсирә Дәүләтова Гафури районы Сәйит Баба авылында яшәүсе балат һугу остаһы Рабига Ярмиевадан өйрәнә, тәҗрибә ала. Тиз арала балат һугу станогында һатып ала. Сакта сигу менән булыштык инде. Сиктем, төрле нәмәләрмен бәйләнем, крючок менән дә бәйләнем, мамык шәлендә бәйләнем, паутинкаһында бәйләнем. Крючок менән бик күп әйберләр бәйләнем инде. Шуннан һуң инде олыга килә, ошо уйлап йөри торгайным инде. Һәр вакыт. Әйтәм, ошо балас хукаң ине, ул хукаң ине. Уңган хужабикә яшәгән йортта торганы бер музей. Идәндә балаth, диван креслоларда һугылган япмалар, түшәктәр, сигелгән тахтамалдар. Ә инде борынгы һандык эсе үзе бер тарих. Гөлсирә апай Дәүләтованың балаth һугуга тотынып китүенә 5 ел тирәһе. Шулай булуга карамастан, уның эшләре төрле күргәзмәләргә куела, конкурсларда катнаша. Хәзер уның үзенең дә укучылары байтак. Өйрәт дигәндәргә куй тимәй, хабактарда оештыра ул. Һәр нәмәгә вакыт кирәк бит, килергә кирәк, карарга кирәк. Килеп карап киткән кешеләр бар инде, Уфанан да килеп карап киттеләр. Яшьләр өйрәнергә тырышалар, но бик әле әҙәле. Тормыштан йәм табып, матурлыкка гашыйк булып, уны үз кулдары менән тыуҙыра алганга күрә, үҙенең оло яшендә лә гүзәл, көләс, иң мөһиме, ихлас, дәртле ул. Ҡала районда уҙғарылған мәҙәни бер саранан да ситтә ҡалмай, әүҙем ҡатнашып, тормоштан йәм табып йәшәй Гөлсирә Миниғали ҡыҙы. Йөрөргә тырышам. Анда йөрөһәң, күңел асылып ҡайта, дәртләнеп ҡайтаһың. Өйҙәге ауырыған ерләрең бөтөп китә. Ауырыйым тип өйҙә ултырһаң, ауырып тик ултыраһың, ә былай бергә йөрөп ҡайтһаң, һөйләшеп, ярлашып, күңел асып ҡайтһаң, үҙе бер оҙон ғүмереңде оҙонайталыр тип уйлайым инде. Мына күмәкләшеп йөрөйһең бит, донъяға ҡарашыңда икенсе төрлө була. Яңылыҡларҙы беләһең, ҡайтҡас, шунан ҡайтҡас дәртләнеп китәһең ишеүҙә. Эш эшләргә, планнар ҡурып ҡайтаһың, тағын нәмә эшләргә. Ауырыуға бирешмәҫкә кәрәк, бергәләп йәшәргә кәрәк. Донъя Аллаға шөкөр, матур. Йәшәй йәшә, һаулык бирһен һәр беребеҙгә. Шул һаулык булһа, бөтөн нәмә яйлап эшләнә. Гөлсирә Миниғали ҡыҙы тормош иптәше Әүхәт Ишҡәле улы Дәүләтов менән 2 ҡыҙ һәм 2 улға ғүмер бүләк итә. Уларҙы үҫтереп, уҡытып, кеше итеп, бөгөн ейән-ейәнсәрҙәрен бағып, балаларының ҡыуанысына төрөнөп йәшәүе менән дә бәхетле ул. Ярты быуаттан ашыу бергә ғүмер иткән тормош иптәше унан бик ҡәнәғәт. Ул теге бик тырыш, эшсән, егәрле ҡатын булыуы менән мине арбағандар тип уйлайым. Тормош беҙҙе бергә ҡауыштырған, мин шуға бик ҡәнәғәтмен. Гөлсирә менән беҙ бергә йәшәп, бик егәрле, особенно Гөлсирәгә оҡшаған тип уйлайым, егәрле балалар тәрбиәләп үҫтерҙек һәм хәҙер балаларының да тәүфиҡле, егәрле балалар үҫеп килеүенә шатланып йәшәп ятабыҙ. Балаth һуғы уҫтаһы булып танылған Гөлсирә Дәүләтованың күҙ яуын алып торған эштәре үҙе бер донъя. Береһенән береһе сағыу, матур балаҫтарҙың һәр береһенә хужабикәнең күңел, йән йылыһы һалынған.
Алина Садырдинова, Захир Хәсәнов, Ишембай яңалыктары. Хәлдәрең нисек? Авыл дәваханаһы. Ишембай районының иң төпкөл авылдарының береһе Кылгына авылында дәвахана күптән эшләп килә. Якын тирәләге авылдардан 1000 ярымга тиклем кешене хезмәтләндергән ак халатлылар ысын мәгънәһендә үз эшенең осталары. Безнең иҗади төркем яңа ел алдыннан дәваханала булып, медицина хезмәткәрләренең эше менән якындан танышып кайтты. Кылгына авылы участка дәваханаһы был тараф халкы күз терәп торган медицина учреждениеһы. Район үдәгенән 90 сакрым алыслыкта урнашкан дәвахана коллективы быны яхшы аңлай. Авыр хәлдәрдә сирленә, һә дигәнсе калага алып барып биткерәм тимә. Гомердәр өчен яуаплылыкты үз иңенә ала белгән, булдыклы, кыйыу ак халатлылар тупланган бында. 6 авыл халкын хезмәтләндергән дәвахананы хәзер инде тиздә елдан ашу табиб-терапевт Розалия Мусина итәкләй. 30 ел шәфкать туташы булып эшләгән Айгөл Мустафина бергә эшләгән коллективы менән горурлана. Хезмәттәшләренә тәрән рәхмәтле. Прививкалар эшләйбез инде олыларга ла. Әле менә коронавируска прививкалар эшләнек бит инде 2%. Кешеләр бик теләп йөриләр. Хорайдар, звонит итеп тә хорайдар. Үзебез сит авылларга ла барабыз эшләйбез. Дәваханала лаборатория, физ кабинет, стоматология кабинеты эшләй. Сасанарда 4 көндезге тәүлек әйләнәһенә эшләүсе 7 койка бердә буш тормай. Район үдәгеннән алып булуына карамастан, халык тиешле медицина ярдәме ала. Анализларда участка дәваханаһында биреп булу мөмкинлеге зур әһәмияткә ия. Үз һөнәрен үтәлә яраткан ак халатлылар Гиппократ антына тугры калып, һәрбер кешегә ихлас ярдәм кулы һуда. Хәнә Максутова, Алик Далгушин, Ишембай яңалыктары. Кеше эше менән матур, үзеңнең белгән, яраткан эшеңне башкарып яшәү үзе бер бәхет. Үз эшеннән ям табып яшәгән, һөнәренә тугры калган кешеләр һәр вакыт хаклану туйгыһы уята. Ишембай районының яңа Һәйет авылында гомер итүче Айрат Зәйнуллин шундайларның береһе. Югары баһа биреп, канәгать калган авылдаштарымның рәхмәт сүзләре тагы ла яхшырак эшләргә дәрт-дарман, күтәренке кәеф өстәйти ул. Айрат Зәйнуллин яңа Һәйет авылында туып үскән. Күрше авылга йөреп, урта мәктәпте тамамлай. Тиктәрләренең күбеһе калага юлланһала, ул авылда кала. Бына дигән йорт халып керә, өйләнә. Бер генә минутка ла туган авылымды ташлап китәһем килмәне ди Айрат Зәйнуллин. 20 ел инде почтальон булып эшләй, 2 авылда хезмәтләндерә. Иртән-иртүк үзенең Нива машинаһына утырып, Кылгына авылында урнашкан почта бүлексәһенән гәзит, журналдар тиеп юлга сыга. Кышкы әсе бурандарда, бурылмалы тайгалак юлдарда, текә таударда куркытмай уны. Чөнки ул белә, халык уны дүрт күз менән көтеп тора. Тагыла, Айрат Зәйнуллин кыш итүен түземһезлек белән көтеп ала. Буш вакытларында кар, боздан төрле һындар эшләй. Быел боздан йөрәк хүрәт эшләгән. Авылга килеп ингән һәркемдә әллә кайдан үзенә сакырып тора ул. Мин үзем без булганын яңа ел итер алдын бик түземһезләнеп көтеп торам инде. Кардан, боздан нәмәләр ясайм. 17 елдан алып ясай башлаганым, Гран-при. Ишембайга барып эшләп кайттым боздан. Анда ла бүләк бирделәр. Менә ошо йөрәк хүрәтем менән мин бөтә кешеләрдә яратам, авыл халкын һәм бөтә халыкка имен-аман исән-һау яшәү гомере теләйм. Байрамды һәйбәт үткәрһеннәр. Ишембай районының иң төпкөл авылдарының бере булган Яңа Һәйет авылында һәүетемсә генә гомер иткән Айрат Зәйнуллин безнең иҗади төркемде бик ихлас каршы алып, изге теләктәр теләп озатып калды. Хәнә Максутова, Алик Далгушин, Ишембай яңалыктары.
Ошының менән яңлыктар тапшыруы тамам безнең барлык сыгарылыштарды Ишембай ТВ YouTube каналында, бәйләнештә һәм Instagramда карап бара алаһыгыз. Ә мин һеҙҙең менән киләһе осрашҡанға тиклем хушлашам. Һау, сәләмәт булығыҙ.